Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Гаҗәп бер җае гыйшрәттер җиһанда бу Казан шәһәре. Моның тик булмагай галәмдә бер дарыл әман шәһәре. Мөхтәрәм таңшар. Төркиягә татар һиҗрәте турындагы тапшу тизмәбезнең тарих төпкелендә шәһри Казан тарихы темасына багышланган бүгенге 3нче бүлеген Шәриф Хаҗи Тарханиның шигыре белән башладык. Алдагы язмаларда Алтын Урда ханнарының Госманлы солтаннарына җибәрелгән хатлар турында искә алынган иде. Бу язмада исә Казан ханлыгы чорында Казан шагыйрьләреннән Шәриф Хаҗи Тархани тарафыннан язылган Зафәрнамае вилаяте Казан исемле әсәр хакында мәгълүмат биреп китү урынны булыр дип уйлыйбыз. Бу әсәр кем әсәре? Нинди сәбәп белән язылган? Татар тарихы күзлегеннән караганда әһәмияте нәрсәдә икән соң? Әсәр турында сүз башлаганчы Зафәрнама жанры турында бераз мәгълүмат биреп китү кирәкле. Зафәрнама яки икенче төрле әйткәндә Фатихнама мусульман халыклар әдәбиятында аерым бер жанр тәшкил итә. Орта гасыр ислам дәүләтләренең үз җиңүләрен башка мусульман дәүләт җитәкчеләренә хатлар, фәрманнар яки шигъри әсәрләр рәвешендә белдерү гадәте Гаппасилар чорында ук башланып киткән. Соңрак бу традиция төрки мусульман дәүләтләрендә дә дәвам иттерелә. Сельчук, Мәмлүк, Госманлы дәүләтләре тарихында бу жанрында язылган әсәрләрне күрергә мөмкин. Бер төрки мусульман дәүләте булган Казан ханлыгында да әлеге традициянең булуы һич тә гаҗәп түгел. Әлеге әсәр Хиҗри 957 елның Мөхәррәм аенда, милади буларак исә 1550 елның гыйнвар яки февраль аенда каләмгә алынган. Ягъни бу әсәр Казан ханлыгының соңгы елларында бу шигырьнең тере бер шаһиты тарафыннан язылган дип әйтергә дә мөмкин. Авторның кем булуы хакында төрле фикерләр яшәп килә. Хаҗи Тархани нисбәтеннән дә аңлашылганча, автор чыгышы белән Хаҗи Тарханнан, ягъни Әстерхан ханлыгыннан килгән дип әйтергә мөмкин. Галим Марсель Әхмәтҗанов Шәриф Хаҗи Тарханиның Казан ханлыгының мәшһүр дин башлыкларыннан Кол Шәриф белән бер үк кеше булуын белдерә. Әсәр Госманлы солтаннарынан Кануни Султан Сөләйманга җибәрелә. Кануни Сөләйман Госманлы дәүләтенең мәшһүр хөкемдарларыннан берсе. Аның дәврендә Госманлы дәүләте үзенең иң көчле дәврен яши дип әйтергә мөмкин. Зафәрнаманың киреш өлешендә Казан ханлыгының кайсы җирлектә булуы турында мәгълүмат бирелә. Әсәрдә ул Болгар җире буларак атала. Болгар җирлегендәге җайның кыска төннәре, ясту намазының вакыты кермәве, шаңкыры җәйгә кыска төннәрдә ясту намазы укылмавы турында әйтеп үтелә. Ясту намазы белән бәйле әлеге мәсьәлә Болгар дәүләте очрыннан бирле дәвам итеп килгән мәсьәлә була. Зафәрнамада, ягъни 16нчы гасырда да искә алынды. 19нчы гасырда исә бу хакта мәшһүр татар галиме Шәһабетдин Мәрҗани аерым бер китап яза. Гасырларча дәвам итеп килгән бу мәсьәләгә нокта куярга тырыша. Шәрифе әсәренең нигезене Мәскәү патшасы Иван IV-ның 1550 елның февралендә Казанга ясаган һөҗүменә мөнәсәбәтле вакыйга хәлләр салынган. Казанлылар дошман яуларына каршы искиткеч ныклык күрсәтеп көрәшәләр. Шуның нәтиҗәсендә шәһәр ике атнага сузылган камалыштан котыла һәм Иван IV чигенеп Мәскәүгә кайтып китәргә мәҗбүр була. Әсәрдә Сафа Гәрәй, Бибарс, Бәйбарс, Мамай, Нургали, Килдебәк һәм башка тарихи затлар телгә алына. Казан мәмләкәте белән урыс гаскәрләре арасындагы каты сугыш шактый җентекле тасвирлана. Мәскәүлеләр тарафыннан туплар кулланылуы, аларның кешеләргә ничек тәэсир итүе сурәтләнә.
1550 елда Явыз Иванның Казанга булган әлеге һөҗүме вакытында Казан тәхетендә Сөембикә ханбикә белән улы Үтәмеш Гәрәй була. Әсәрдән һәм тарихи чанаклардан аңлашылганча, әлеге һөҗүм уңышсыз тамамлана. Урыс гаскәрләре кире чигенергә мәҗбүр булалар. Казан ханлыгы тарихы 16-нчы гасыр татар әдәбияты өчен мөһим бер чыгындак булган. 10 биттән торган Зафәрнамәе Вилаяти Казан әсәре Төркиянең Kütahya шәһәренә бәйле Тавшан районы Зәйтин авыллары китапханасындагы бер җыентыкта сакланган. Аның хакында беренче ярдан булып чыгыш белән башкорт булган Төркия тарихчысы Зәки Вәлиди туган 1966 елда язып чыга. Ул бу әсәр белән бәйле Исламны өйрәнү институты журналында 1966 елда күләмле мәкалә бастыра. Казанда исә бу кыйммәтле әсәр хакында бер Советлар берлеге таркалгач 1995 елда гына билгеле була. Мөхтәрәм тыңшар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру безнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге.